мөхтәрәм тамашачыларыбыз! Татарстан Яңа гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Зиатуллина булырмын. Бүген безнең программада. Рөстәм Миңнеханов Төркиядә яшәүче татарлар белән очрашты. Шушы аралашулар, безнең күрешүләр, алар безне якынайта, бер-беребезне күрәбез, бер-беребез белән сөйләшәбез, ишетәбез сезнең матур эшләрегез белән горурланабыз. Татар авыллары ни дәрәҗәдә өйрәнелә? Күпчелек халык, күпчелек авыллар, алар үз тарихларын булдырырга тырышалар. Һәм инде бу юнәлештә безнең шактый гына эш бара. Күп авылларның тарихлары язылды. Омск өлкәсендә төбәкне өйрәнү конференциясе узды. Без 1907 дән бире культурабызны, гадәтләребезне, яшәвебез татарчылык менән үскән, йырларыбызны онытмаганбыз. Казанда Бөек Ватан сугышында катнашкан әдипләрне искә алдылар. Бүген искә алачак язучылар безгә бала чактан үрнәк булды. Без аларга кул җитмәслек шәхесләр итеп карадык. Аның тупламасында Победа һәм Волга автомобильләре. Я его нашел в Краснодарском крае, город Тимашевск, это 2200 километров. Значит, был он на ходу, синего цвета. Тапшыру азагында 100 ел элек сәхифәсе. Истанбул шәһәрендә Татарстан Төркия эшлекле форумы узды. Җыен барышында Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов Идел-Урал татар милли оешмасы әгъзалары белән дә очрашты. Биредә Истанбулда яшәүче милләттәшләр президентыбызга үз сорауларын, теләк-тәкъдимнәрен җиткерделәр. Тулырак Илсур Нәфыйков видеоязмасында. Очрашуны Милли Шура рәисе Васил Гаяз улы Шәйхразиев ачып җибәрде. Ерак төбәкләрдә яшәүче милләттәшләргә милли үзенчәлекләрен саклаулары өчен рәхмәт белдерде. Мөселманнар өчен, татарлар өчен хәзер Рамазан ае, шуңа күрә тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Җан тынычлыгы, гаилә бәхете, сәламәтлек барыбызга да. Стамбул шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез исеменнән Идел-Урал татар милли оешмасы рәисе Гөлтән ханым Ураллы борчыган проблемалар белән уртаклашты, казанышлар турында да әйтеп китте. Бу үзәк татар теле, татарча җыр-бию курслары, мәдәни, әдәби, фәнни очрашулар, милли үзенчәлекләребезне өйрәнү урыны булыр дип күз алдында тотыла. Егерменче гасырның башында Стамбулга күчеп килгән танылган шәхесебез Садри Максудиның оныгы Гөнүл Пултар ханым президентыбызга рәхмәт сүзләрен белдерде. Мармара университеты укытучысы Ләйсән Шахин Каюм Насыйри институты мәсьәләсенә кагылып китте. Институтның татар теле укытуындагы ролен бәяләде. Чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез үз гореф-гадәтләрен саклап яшәгәннәре җыр, шигырь, биюләрендә күренә. Яшь буыныбызның мәдәниятебез белән кызыксынулары аерым горурлык. Стамбулда белем алучы студентлар да читтә калмады, милли оешмабызда актив эшчәнлекләрен алып баралар. Чараны Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов төгәлләде. Гөлтән ханым Ураллы, татар милли оешмабызның җитәкчеләренә Президентыбызның кулларыннан рәхмәт хатлары тапшырылды. Шулай иттереп, тамашачылар, безнең милләттәшләребез дөньяның һәр җирендә татар телен сакларга һәм алдагы буыннарга җиткерергә тырыша. Без дә бу эшне алга таба дәвам иттерик. Махсус татарлар тапшыру өчен Илсур Нафиков, Касыйм Нурдинов, Стамбул шәһәре, Төркия. Һәр кешенең тормышында авыл нинди дә булса урын алып тора. Гореф-гадәтләр, тел, мәдәният нигездә авылда саклана. Татарстан Фәннәр академиясенең Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге институтында татар авылларын өйрәнү методологиясе һәм концепциясе дигән конференциядә төбәкчеләр үз тәҗрибәсе белән уртаклаштылар. Бу өлкәдә алга таба үсеш билгеләнде. Бүген татар авыллары ни дәрәҗәдә өйрәнелә? Тулырак Динара Хәбибуллина. Бүген түгәрәк өстәл утырышында татар торак пунктларын өйрәнү әһәмияте, аның методологиясе, тикшеренүнең төп аспектлары һәм татар авыллары тарихын өйрәнү турында сүз барды. Түгәрәк өстәл эшендә Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре, Башкортостанның туган якны өйрәнүчеләр җәмгыяте әгъзалары, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Татар энциклопедиясе институты хезмәткәрләре катнашты. Аларны катлаулы мәсьәләләр кызыксындыра, татар авылларының килеп чыгышы, анда яшәүче гаиләләр тарихы, бүгенгә кадәр сакланып калган йолалар, гореф-гадәтләр һәм башка әһәмиятле темалар күтәрелде. История татарской деревни, она не должна просто быть историей ради истории. Она должна выйти на сегодняшний день с тем, чтобы сегодняшняя деревня, она знала о своих традициях, о том, как добивались экономического успеха, как выживали в непростых ситуациях. То есть история, работающая на современность. Утырыш әңгәмә сорау-җавап форматында барды. Ягъни булган мәгълүматларны куллана микән, ул картаны баздан белә микән безнең авыл тарих өйрәнүчеләр? Болгар чоры дип датировка биргән авыллар Алтын Урда чорында яшәгәннәр. Андый фактлар еш, күп. Менә бит инде автохтон халык дибез, ул бит инде Болгарга кадәрге халык, ул Болгар дәверендә узган, ул Алтын Урда дәверендә узган, ул инде башка дәверләрендә узган. Татар авылларының борынгы тарихы, авыллар барлыкка килү проблемасы, аны өйрәнү чыганаклары, энциклопедистика һәм аның авыллар өчен булган әһәмияте, кыр шартларында торак пунктларны тикшерү методикасы, совет чорындагы Татарстан авылларын өйрәнү, проблемалар һәм перспективалар, Урал буе татарларының торак пунктлары үзенчәлекләре, чыганак буларак метрик китаплар дигән темаларга чыгышлар яңгырады. Метрика язмалары нигезендә авыл тарихлары өчен нинди материал алырга мөмкин? Монда халыкларның бер авыл кешеләренең, мәсәлән, төрле авыл кешеләренең бәйләнешен күрергә була, никахлашу географиясен ачыкларга була, демографияне ачыкларга була. Аннан соң бит әле безнең метрика язмалары ул шәҗәрәләр өчен менә дигән чыганак. Крайне популярное составление родословных, потому что раньше полагалось иметь до 7 колен, сейчас мы уже идем дальше и по 12 колен, все насколько позволяют источники. И надо сказать одно, что история наших деревень – это основа большой истории татарского народа, Татарстана и всех народов Республики Татарстан. Татар авыллары тарихын өйрәнүдә ярдәм итүче чыганаклар шактый. Аларны дөрес куллана белергә тиешбез, ди тарихчы Рафик Насыров. Монда комплекслы рәвештә күп төрле чыганакларны, язма чыганакларын да, халык телендә сакланган риваятларын да җәлеп итәргә кирәк. Хәтта борынгырак авыллар буенча археологияне дә җәлеп итәргә кирәк. Монда инде комплекслы рәвештә эш алып барырга туры килә. Һәм инде менә практика күрсәтә, тәгаен генә менә фәлән елны бу авыл барлыкка килде дип әйтү бик сирәк авылларга карата гына кулланыла торган ысул. Татар чыганакларына да игътибарны арттырырга тырышабыз. Мәсәлән, эпиграфик истәлекләр, ягъни борынгы кабер ташлары, аларны да инде читтән калдырырга ярамый, чөнки боларга инде Шиһабетдин Мәрҗани, Каюм Насыйри, Гали Рәхимнәр, Ризаэддин Фәхретдин барысы да моңа нык игътибар иткән һәм бу зур чыганак булып тора. Утырышның йомгаклау өлешендә татар авыллары тарихын өйрәнү буенча конференцияләрне ел саен үткәрү турында резолюция кабул ителде. Мондый очрашулар тарихи мирасыбызны саклап калырга ярдәм итә дисәк, дөрес булыр. Динара Хабибуллина, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Омск өлкәсендә төбәкне өйрәнү конференциясе узды. Без 1907-дән бире культурабызны, гадәтләребезне, яшәвебез, татарчылык менән үскән йырларыбызны онытмаганбыз. Казанда Бөек Ватан сугышында катнашкан әдипләрне искә алдылар. Бүген искә алачак язучылар безгә бала чактан үрнәк булды. Без аларга кул җитмәслек шәхесләр итеп карадык. Аның тупламасында Победа һәм Волга автомобильләре. Я его нашел в Краснодарском крае, город Тимашевск, это 2200 километров. Значит, был он на ходу, синего цвета. Тапшыру азагында 100 ел элек сәхифәсе. Омск өлкәсендә дә туган якны өйрәнүчеләр җыелды. Шушы көннәрдә биредә халыкара фәнни-гамәли туган як тарихын өйрәнү конференциясе үтте. Ул Омскиның Иртыш буе татарлары тарихи-мәдәни мирас һәм төбәк үсешенә керткән өлеше дигән темага багышланган иде. Конференция ике этаптан гыйбарәт булды. Анда катнашучылар һәм көн үзәгенә куелган темалар хакында тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Конференция ике көн дәвам итте. Беренчесе Тара шәһәрендә узды. Делегатларны җыр, якты йөз, баллы чәкчәк белән каршы алдылар. Шулай ук кунаклар һәм катнашучылар игътибарына Себер татарлары көнкүреше күргәзмәсе тәкъдим ителде. Конференциянең Тара шәһәрендә үтүе бер дә ялгыш түгел. Әлеге җирлек татарлар белән тыгыз бәйләнештә. Приехали тут за границей, с Финляндии, с Дании, с Турции, с Казахстана люди, они хотят именно увидеть, где росли такие люди, как Фуат Валиев, как Габдрашид Ибрагимов, что тут святая такая земля взрослила таких людей. Это будут как бы первые ласточки этнотуризма. Покажем всему миру, что Омск благодатная земля, гостеприимная, где мирно сосуществуют все религии, все нации. Катнашучылар чит ил һәм Россия төбәкләреннән. Форумны оештыручылар Иртыш өлкә татар милли мәдәни үзәге, Россия Фәннәр академиясенең Себер бүлеге археология һәм этнография институтының Омскидагы филиалы, Достоевский исемендәге Омск дәүләт университеты, Омск өлкәсе хакимияте һәм Бөтендөнья татар конгрессының татар төбәкчеләре белән эшләү комитеты. Чара сәламләү сүзләре белән башланып китте. Конференция Бөек Җиңүнең 75 еллыгын каршы алуга әзерлек һәм Омск өлкәсе Яланкүл авылыннан булган тарих фәннәре докторы, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе Фоат Вәлиевның 100, Үләнкүл урта мәктәбенең тарих укытучысы Мәнүя Шихованың тууына 90 ел тулуга багышланган иде. Шулай ук чарада яңа китаплар да тәкъдим ителде. Доклад темаларына килсәк, алар төрле. 21 гасырда Себердә исламны өйрәнү, аерым династияләрнең татар халкы үсешенә керткән өлеше, Россия музейлары коллекциясендә Себер татарлары мәдәнияте, татар авыллары тарихы һәм башкалар. И вообще мы должны собраться ученые, специалисты, краеведы, общественные деятели, представители органов власти, СМИ, и должны заниматься разработкой стратегии сел, будущее село, потому что вы сами знаете, на востоке Китай, на западе другие проблемы. Если не будем сохранять село, у нас будущего нет, потому что именно село, здесь проблемы экономические, здесь демографические проблемы. Надо брать за образец хорошие села, показать в качестве маяка их, и на примере этих сел будет делать все для того, чтобы приравнять уровень жизни сельчан к городу. И тогда у нас есть перспектива. Ә Төркиядән килгән катнашучы Рәхмәтулла Куртаран хәзер Төркиянең Бөгрүдәлик авылында яшәүче. Чыгышлары белән Омск өлкәсенең татар авылларыннан булган милләттәшләребезнең көнкүреше һәм мәдәнияте турында сөйләде. Без илләрдән чыккан чакта бастык кара ерләргә, көмеш түгел алтын яуса етмәй туган илләргә. Без 1907 елда Сибирдән Төркиягә киткән бабайларның оныкларыбыз. Без 1907-дән бире культурабызны, гадәтләребезне, яшәвебез, татарчылык менән үскән йырларыбызны онытмаганбыз. Халыкара конференциянең беренче көне концерт программасы белән тәмамланды, ә икенче көн Омскида дәвам итте. Делегатлар өлкәнең татар авылларында булдылар. Җирле халык белән аралашып, китапханәләргә тарихи китаплар бүләк иттеләр. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Омск өлкәсе. Сугыш дигән тетрәндергеч сүзне ишетүе авыр хәзер дә. Күпме язмыш өзелеп ятып калган туганнар каберендә. Гөлсем Нәбиуллинаның шигырь юллары белән дәвам итәбез. Яу кырында үлеп калган миллионланган солдат арасында татар язучылары, шагыйрьләре дә булган. Бу көннәрдә башкалабызда Бөек Ватан сугышында катнашкан әдипләрне искә алдылар. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Язучылар берлегендә кабат очрашу, кабат искә алулар. Милләт өчен, азатлык өчен, җиңү өчен көрәшкән геройларга дан җырлау бәйрәме. Өлкән буын язучылар турында аларны искә алуга килгәндә, менә без шулай тәрбияләнгән, бүген искә алачак язучылар безгә бала чактан үрнәк булды. Без аларга Кул, кул җитмәслек шәхесләр итеп карадык. Алар безнең нигез ташлары, язучы, язучылар, шулай бит. Шуңа күрә мин аны менә шулай искә алуны бик кирәкле әйбер дип саныйм. Ул гыйбрәт бит. Мин һәр нәрсәгә гыйбрәт дип карыйм. Ул бер тәрбия. Бу заманда ул бигрәк тә кирәк. Чөнки без э, кичәгене онытучы буынга әйләнеп барабыз кайчакта. Әйләнеп китәбез. Абдулла Алиш, Абдулла Әхмәт, Атилла Расих, Афзал Шамов, Габдрахман Әпсәләмов, Гадел Кутуй, Зәки Нури, Ибраһим Гази, Мирсәй Әмир, Муса Җәлил, Мөхәммәд Әблиев, Мәхмүт Хөсәен, Нур Баян, Нури Арсланов, Нәби Дәүли, Риза Ишморат, Рәхим Саттар, Самат Шакир, Сибгат Хәким, Фатых Кәрим, Хисам Камалов һәм башкалар, һәм башкалар. Сугышта татар язучылары алгы сафта көрәшкән. Фронтта 104 язучы булган. Шуларның 31-е туган җиренә әйләнеп кайтмаган. Татар язучылары бик күп югалган, сугышларда ятып калганнар. Һәм исән калганнары да, кайтканнан соң авыр яралардан озак яшәмичә арабыздан китте. Билгеле, инде алар әдәбиятка бик күп өлеш керткән. Үзләренең корал тотып, теге туган илне азат итү генә түгел, аларның коралы да булды, аларның коралы шул ук вакытта каләм дә булды, шул ук вакытта штык та булды. Күрегезче дөнья матурлыгын, оҗмахка тиң бит бу җир шары. Эй, кешеләр, һәркем бәхете өчен дус-татулык кирәк бик бар, бик бар дигән сүзем бар минем. Һәм менә бүген шушы турыда сөйләшәбез икән, җырлыйбыз. Мин оркестр белән җырлыйм. Ул инде Ватан турындагы җырлар булсын, хәрби җырлар булсын һәм бүгенге яшьлек турында җырлар булсын, барысы да киләчәккә дөнья халкын дуслаштыру өчен. Бөек Ватан сугышында катнашкан язучыларның, шагыйрьләрнең әсәрләреннән өзекләр укыдылар, хатирәләрне яңарттылар. Урынында калган чокыр исән иде. Иң төбендә әче әрем үсә иде. Иелдең дә шул әремне син сыйпадың. Әрем исе тирән чокырга сыймады. Сугышны идеаллаштыру кирәкми. Язучылар менә шушындый шартларда иҗат иткәннәр. Штыкка салып, прикладка салып шигырь язганнар. Алар шул кадәр зур дип әйтү, ул сугышчыны зурлау, әлбәттә. Татар кешесе, татарның язучысы да, иҗатчысы да шундый шартларга куелган, ул архи коточкыч авыр шартларда яшәргә дучар ителгән. Ул электән элек шул кадәр кысылып килгән күрә генә шушы хәлләрендә кичә алган. Сугышта катнашкан язучы геройларның балалары, туганнары да килгән иде. Без аны шундый көттек. Мин бит аны күрмәдем почти. Берничә сәгать кына. Менә сынасам, берничә сәгать. Ну, әни һаман аның, аның турында безгә сөйләде. Һаман. И ул шундый аның турында истәлекләр калдырды. Бөтен хатларны саклады. Шуның өчен мин менә бу әйберләрдән мин бөтен нәрсә беләм әти турында. Үзем турында ни мин кечкенә идем. Мин һаман аларны укыйм и үзем өчен яңалыклар табам. Дамир Әхмәтҗанов шигырь юллары белән тәмамлыйсы килә. Онытмыйк без, кадерлик аларны, чын күңелдән сөеп, яратып, илем диеп башын салганнарга догабызны торыйк яңартып. Туган якның чакыруы, торналар тавышында. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Ретро-автомобильләр матурлык өчен генә түгел, алар безнең тарих та, ди Ижаудан Илсур Закиров. Эшмәкәр 90 нчы елларда машина төзекләндерү цехын булдыра. 20 ел элек иске модель автомобильләр белән дә кызыксына башлаган. Милләттәшебез Победа һәм Волга автомобильләрен төзекләндереп чыга. Алар белән ул шәһәркүләм бәйрәмнәрендә, Җиңү парадында катнаша. Ретро-автомобильләр хуҗасы турында киләсе видеоязмада. При езде на таком автомобиле, конечно, э, ну, вызывает, конечно, определенную гордость, потому что качественно, красиво сделанный автомобиль, э, он же удивляет людей. Проезжают мимо люди, большой палец показывают, останавливаются, если остановишься, фотографируются рядышком, вопросы задают. От, что, откуда, почему. Илсур Закиров 15 елдан артык ретро-автомобильләрне реконструкцияләү белән шөгыльләнә. Эшмәкәр коллекциясендә ике автомобиль. Иң беренчесе Победа автомобиленә быел 70 ел. Әлеге машинаны ул озак эзләве турында сөйли. Я его нашел в Краснодарском крае, город Тимашевск, это 2200 километров. Э, значит, был он на ходу, синего цвета. Я там посмотрел, завели его. Ну, я вроде решил его покупать. Реконструкциягә 6 ел вакыт китә. Шактый чыгымнар да тотарга туры килгән. Бер автомобильгә реконструкция ясау якынча 600-700 меңгә төшәргә мөмкин. Нәтиҗәсе дә күзгә күренерлек. Ретро автомобильләр матур булса, яшьләр алар белән күбрәк кызыксына, ди коллекция хуҗасы. Шуңа да машина белән еш кына бәйрәмнәргә шәһәр урамнарында йөрергә чыга. На парад ездили много раз, значит, открывали эти парады. Ну, но автомобиль, и любой из этих автомобилей, или там это, чем я занимался, и, как говорится, хобби это, это не, не, не для того, чтобы они, честно говоря, в гараже стояли, а для того, чтобы людям показать. Потому что молодое поколение некоторые модели-то эти не знают абсолютно, как они обзываются, как они называются. Поэтому это чтобы, ну, вот, детям, внукам, как говорится. Ә менә монысы Волга автомобиле. Реконструкция ясау өчен 2 елга якын вакыт кирәк булды, ди эшмәкәр. При изготовлении этого автомобиля, конечно, э, это более новый автомобиль по сравнению с Победой. На него еще много у людей запчастей есть. Значит, э, по, по кузову можно найти. Поэтому мы где-то находили, новые детали здесь стоят. А в моторном отсеке, конечно, мы старались, значит, сюда поставили новую, новую модель волговского двигателя, более современного. А остальное, в принципе, это а, все идет э, от, от э, элементы от Волги 63 -го года. Хәзер ике машина да кыйммәтле чит ил автомобильләреннән аерылмый диярлек. Иң мөһиме, дизайн сакланырга тиеш, ди Илсур Закиров. Әлеге автомобильләр киләчәктә оныкларына тарихыбызны барлар өчен мирас булып калачак. Удмуртиядән Нәзир Ногманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Бер гасыр элек татар басмаларында нинди вакыйгалар яктыртылган, халкыбыз ничек яшәгән? Сүз Илсур Нәфыйковка. Исәнмесез, татарлар тапшыруын даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан университетының китапханәсендә, борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә. Алдыбызда 110 ел элек нәшер ителгән Казан мөхбире газетасы. Нәрсә турында язган? Әйдәгез, бергә карап алыйк. Сентябрь, 1908 ел. Бакуда мөгаллимнәр съезды. Баку шәһәрендәге мөселман мөгаллимнәренең икенче съезды шимбә тәмам булмыштыр. Бу икенче съездының мөгамәләсе үткән август аенда булмыш беренче съезд мөгамәләләренә башкарак булмыш. Съезд 25 нче августта башланып, 5 нче сентябрьдә тәмам булган. Димәк, барысы ун көн дәвам итмештер. Съездга хәзер булмыш мөгаллим һәм тәгълим вә тәрбия эшләренә әһәмият бирүчеләр илә барысы 40-50 кадәр булды, ләкин соңгылары азрак иде. Дөрестән генә әйткәндә, икенче съезд гомумгә файдалы бер эш чыкмаячагы, беренче съезддагы кеби әһәмиятле мәсьәләләр эшләүне авыр булачагы баштан мәгълүм булып тормакта иде. Ошбу сәбәптән нәши съезддагы хәят бирерди атлар хәзер булмамышлар. Дахи дикъкать итмәле. Ке беренче мөселман мөгаллимнәр съездында гомумән кавкасияле мөгаллимнәре булындылар. Әмма икенче съездында бары тик Баку губернасы мөгаллимнәре генә иде. Шунлыктан бу икенче съездда тәгълим вә тәрбияне юлга салып мәгыйшәти гомумиягә файдалы барышта булдырылмады. Дөрес, съездда Ереван һәм казанлылар да булдылар, ләкин анлар кунакка килеп шул арада гына съезд җәмгыятьләренә дәвам итмешләрдер. Съезд Фәюсат һәм Каспий газеталарының мөхәррире Галибәк Хөсәензадә тәхте риясәтендә үтте. Гомумен ирадәсе илә рәислеккә сайланмыш иде. Съезд ун көн дәвам итте. Шул мөддәттә Русиянең бик күп җирләреннән съездны тәбрик иделмеш телеграммалар алынды, дип хәбәр итә Казан мөхбире газетасы. Күрүегезчә, мөгаллимнәр һәрвакытта бер-берләре белән аралашып, тәҗрибәләре белән уртаклашканнар һәм мөһим проблемаларны чишәргә тырышканнар. Без дә үз тарихыбызны белик, яратыйк һәм алдагы буыннарга да җиткерик. Ә инде бу чыганаклар белән якыннан танышырга телисез икән, Казан университетының китапханәсенә рәхим итегез. Сау-сәламәт булып калыгыз. Халкыбыз гомер-гомергә изге гамәлләре, матур эшләре белән дан казанган. Киләчәктә дә шушы юлдан тайпылмыйча, яңа үрләр яулап, изге гамәлләр кылып яшәргә насыйп булсын. Сау булыгыз!